Adım programma heminen sığış yahayığı turlu. Tulara kılıp gitegi deli. Ninderek programma? İsimele bir güdünselikle Яңы adım. Яңа adım tip atanık çünkü bu gastrolda köpkene яңы yerler sığarda şimdi. Şoğa göre hem яңыса Rusça etmiş format dediler betinde. Şoğa göre onda retro yerlerde indi, şolay halık yerlerle hem estrada yerler. Şoğa яңа adım tip atanık, яңыса yerler, яңы yerler indi. Гадәттә тормышта тугандар менән бизнес һәм башка эшләргә ярамай дигән фикер бар. Бүген һезнең бер туган агайыгыз Илшат, продюсер. Бұл бұндай төшенсәне ишеткән бар, әмма ләкин мин бұл яктан үзем иҗатчы буларак кына ерлар тарафынан шул оештыручы буларак ярдәм итәм. Һәм мин үзем сәнгатьтән ситтә кеше, мин үзем күп еллар банк өлкәсендә эшләдем. Шуңа бу минем хобби һәм буларак, шуңа һәм мин һәвәскәр композитор буларак күпчелек ерләрдә Илдар шул башкара инде. Шуңа оештыру һәләтеннән мин ярдәм гына итәм төбәтә. Һезгә үзегезгә яңа адым төбәтергә бәлки булалыр. Юк, мин бұл өлкәлә төбәтәк беренче ел түгел без. Шунтан без 10 елга якын үзенең Бакшай Стар студияһы булды. Әле көндә ул эшләп килә. Күп яшь ярсыларга без ярдәм иттек. Ярдәм итәбез, безгә мөрәҗәгать итәләр, ярдәр язабыз. Бұл инде әйтәк, безнең үзебезнең яшьләргә ярдәм итү инде Илдарга гына түгел, барлык яшьләргә дә. Димәк, тәҗрибәле кеше буларак әйтегез әле, бүгенге эстрадала безнең нимә акай? Бүгенге эстрада кигәндә моны дөресен яшерен матырын түгел, бұл әлбиттә безнең артистларның финанс мәсьәләһе насар булуы. Әйтәк, шул күрше өлкәлә башка республикалар менән сагыштырганда финанс яктан әйтәк, аранжировкалар күрше Татарстанда 30 меңдән 50 меңгә һәм югары булса, бездә үзебезнең башкаручылар 15 меңгә лә буны кыйбат дип уйлайлар. Инде студия тоткан кешеләргә, аранжировщикларга бу һәрбер программное обеспечение дип әйтәген дурысы, сифатлы программалар, шул кубейстер, улар программа 100 меңдән ашу тора. Бу усул хакка аранжировщик эшләргә үзләренең кесәһенә һават әйтәк, усулга эшләү. Шуга хактар да тиешенчә булган өчен, сифатлы аранжировкалар булган өчен, шундый хактар югары хактар булырга тиеш, шуны яшь башкаручылар аңлаһа инде дип. Шуга әгәр сифатлы йыр, сифатлы аранжировка карайка, әлбиттә аның хакы булырга тиеш. Зур ук шул космический хактар дип әйтмәйек, но безнең республикала ул 20 меңдән дә кем булырга тиеш түгел дип әйтергә тиеш инде. Уйланырга урын бар. Уйланырга урын бар. Илдар, әһәнне халыгара Рәсәй һәм республика йыр конкурслары еңүчеһе һәм лауреаттар бернисәһен хәтерегә төшерегез әле. Кайынһы, сагыл хәтердә калды. Мен күбеһе миңа якын инде. Күп еңүләр, уларга туры килде, Аллага шөкер. Мин өстөнлек бирәм үзебезнең халык йырларына. Чөнки мин бәлкәйдән халык йырларын башкарга яраттым һәм безнең моны Кызганска каршы Абдулла Алатаев Султанов бул дөньялардан китеп барды. 95 яшын үткәргә тиешенек, бер ай гына яшәп калманы инде генә. Кызганска каршы мин устазым дип әйтер идем, чөнки мин уның йырлавы буенча күп кенә халык йырларын уга барып өйрәнергә туры килде. Бәхет итә һәм бергәләп Сый шәһәргә. Шуңа мин күбенчә халык йырлары, мин ирендик моңдары конкурсларында еңү яуланым. Улым көй, гран-при һәм Андугас дигән Башут Андугасы Мәгафур Хисмәтуллин исемендәге конкурста гран-при яуланым. Һәм башкаларым. Мисалда, бу мәртәбәле конкурслар безнең иң тәү сиратта торган конкурсларның бере безнең республикала. Әгәр дә мәгәр ошо конкурска әлеге вакытта телевизор каршылары аралыгындагы моны катнашырга теләк бирүчеләр бу айдан кәңәшләргә инде була. Нименән башларга? Йырды ятлап алып башкарудан гына мәле уга тулыһынча кирип китәргә кирәкме? Халык йырларын тута килеп кенә бер-ике көндә өйрәнеп булмай, уны ничек әйтәләр?
тумыштан ул бәлки кан менен әсәһөтүмән деген амак ул бирелә я бирелмедер дип уйлыйм халык йырдары. Чөнки безнең менә Абдулла бабайда алганда ул ябай көтүсе феномен йырлай торгайны. Күп кенә академик йырсылар ул кимәлгә һаман да ете алмайдар дип әйтер идем, аның яшерне юк. Һәм не әйтер идем, күбрәк халык йырдарын үдүдең шулай ук Абдулла Латыйдың, Султановтың, Мәгъфур Хисмәтуллин, Сөләйман Абдуллин, Иншар Султанбаев шуның мак йырсыларды тыңлагандар күбрәк язмаларын һәм өйрәнәһендәр. Ә һез үзегез сәнгатькә ничек аяк бастыгыз? Бәләкәй сактан йырлаймы? Мин бәләкәйдән бастым дигән дә булайын, чөнки минең атайым Ринат Заһри улы мәдәниятта күп елдар эшләне. Өлкәләрдә алар сыгыш шаһанлары вакытында гөрләп торды. Лес ансамбле әллә, Аллаһка шөкер, бар ул ансамбле ул пенсияга сыгырына карамастан улар фронтовик дигән бөйүмән Байыкта гран-при яулап йөренделәр һәм бөтә Европаны удып сыктылар. Һәм бәләкәйдән шул атайымдан, әсәйемдән күрү үскәс, журналы үскәс йырмынга хайланым. Бұл гастрольдарға егенде әлбетте біздің ижатташ достарыбыз бар. Біздің көп жылдар эшләп келген біздің Башқұртстанда яхшы аранжировщиктарның бірі Илнур Калямов катнаша, ул біздің тауыш оператор буларак һәм күп кенә яшьтәр инде. Афишаны карап ултырдык, үземнең авылымда ла күрдем. Кайһы тарафтарга аяк батаһыгыз? Кайяктарга сыгаһыгыз? Силәбе өлкәһендә күп кенә йөрәсәкбез. Унда әле булып кайттылдык, 1-2 концерт үткәрелде һәм улактарда буласак әле моны Коншак Силәбе өлкәһендә язылган бөтә менә Ишембай районына ла барабыз. Йенсура. Гомумән булмаган йөрдәр бармы? Һез булмаган йөрдәр. Бу гастроль турында. Бар. Кайлар мәсәлән? Әйтеп үтәйек, менә мин быга тиклем 2010 елдан 12 ел Учалы филармониясында эшләгән, солист булып. Һәм менә уже 2 ел тиргә була, менә шәхсән концертларымнан иреклемен. Шуңа күрә филармониямда эшләгән вакытларда күп кенә йөренегенде гастрольләрдә. Булай үземнең шәхсән концертларымнан менә ошо концерттар арасында кайһыларында булган юк. Шуңа күрә минең өчен ул яңа урындар инде. Һәр гастроль, һәр программа йырдардан төзелгән әлбәттә, һәм ошо репертуарга килгәндә ничегрәк йырдарда һайлайһыз, кемдәр белән хезмәттәшлек итәһегез? Күпчелек тәкъдимнәр күп. Бындай хайлау мөмкинчелеген йырсы үзе хайлап ала. Без инде уга материал әзер шундай йырдар бар дип, әлбәттә көчләп шуны йырлайһың дигән түгел. Ул йырсы үзенең кисерешләренә карап йырларга тиеш. Әгәр дә башка йырсларда безгә алдан һөйләшү буенча шундай йыр икән, Илдарга мәсәлән охшаны икән мирлайм дип, без уны Илдарга гына бирә алмыйбыз, башка йырсларга да бирәбез. Күпчелек ул үзе хайлай инде. Менә бүгенге көндә без тыгыз эшләгән авторларга рәхмәт әйтеп китәйек. Ул Зоя Ярмөхәмәтовага күп кенә шигырьләрен алдык. Венера Шарафисламова, Алия Султан әле вакытта Италиялы Неаполь яшәй күп тыгыз һәм Себер өлкәһеннән Розилия Гатауллинага рәхмәтләр бирде. Улар безгә шундый матур шигырьләр бүләк итеп торалар дип әйтәйек инде. Шул уларга зур рәхмәт. Артабанда иҗат итәргә теләгебез зур. Уларга илһам гына теләп калабыз. Һәм әйткәндә әле генә без әңгәмә барышында безгә телевизор карасыбыз шылтыратып һорау иткергән Илшат үзе йырламаймы икән дип. Миңа бундай һорауларны күп биргәндәр бар. Күп бирәләр. Мин йырлавын әйтәйек кунактарда гына, үзебезнең бәләкәй группаларда гына йырдайм. Булай зур аудиторияга йырдаган. Гитарала уйнап йырлайм дуслар арасында. Булай зур сәхнәлә йырлаганым юк. Теләк тә юк дип әйтәм инде. Бәлки тәвәрдә, бу гастрольдәрдә. Бәлки буларда.
Килгән сезгә ҙур рәхмәт. Мотлаҡ рәүештә район ҡалаларҙа килеп күрегеҙ, матур тамаша көтәһеҙҙә. Һәм тулы залдар теләйбеҙ һеҙгә. Зур рәхмәт. Уңыштар. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, сәләм программаһы үҙ эшен дауам итә, беҙҙән айырылмағыҙ.